Башкортстанга коронавирустан тагы 50 000 доза вакцина килтерелде. Сирдән хаклану сараһы барыгына ла килешәме? Кемдәргә вакцина мотлак һәм кемдәргә сикләүләр бар? Бүген уж хакта һөйләшербез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсимә Иштанова, программабызның кунагы Өфе калаһының 32-нче поликлиникаһы табиб-терапевты Юлия Нигъмәтова. Юлия, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, һеҙҙең поликлиникага вакциналар касан килтерелгәйне, кемдәр эшләтте, үҙҙәрен нисек тоялар? Безнең поликлиникага декабрьнең азагында, 20 декабрьларда 95 вакцина кайтарылды. Аның 51-ен медицина хезмәткәрләре эшләтте, 39-ын педагоглар эшләттеләр һәм 5-ен социаль хезмәткәрләр эшләттеләр. Нисек тоялар алар үзләрен? Үзләрен тоялар әйбәт. Бер кешенең дә андый авыру рәвешләре булмады, авыру осрактары булмады. Шуңа күрә без тагын вакцина көтеп торабыз февраль башында. Димәк, әле гыйнварда һәргә вакцина килтерелмәне? Юк, без әле беренче тапкыр гына эшләттек. Һәм үзләренең теләге буенча эшләтәселәр килгән кешеләр өчен без тагын көтеп торабыз вакцинаны. Гомумән вакцина нисек куела? Бына һез әйттегез, декабрьдә куелды, тагында февральдә көтәбез дип. Бына декабрьдә эшләткән кешеләр ул кабаттан икенче этабын үткәрергә тиешләр, димәк. Ике этаптан тора вакцина. Беренчесеннән соң 21 көн үткәчтән соң икенчесен эшләтәләр. Анда аденовирусның кисәкләре бар ул вакциналарда. Беренчесендә 26-нчы AD дигән кисәге аденовирусның, икенче этабында 21-нче AD кисәге аденовирусның кисәкләре булып чыга инде. Без аларны эшләтәбез, чөнки без ул вакцина белән бөтен кешенең иммунитетын эшләтеп чыгарга тырышабыз. Кешеләрдә популяцион иммунитет эшләтергә тырышабыз инде урысча әйтеп әйткәндә. Бына февральдә күпме вакцина кабул итәргә әзерләнәһегез? Без февральдә әзерләнәбез, 500 вакцина кабул итәргә әзерләнәбез һәм аның өчен без уже үзебезнең пациентларыбызны әзерләй торабыз. Пациентлар кемдер? Бына һез әйттегез, тәүдә эшләткәндәр педагогтар, һаулык һаклау хезмәткәрләре, социаль хезмәткәрләр. Пациентлар иң беренче очракта кеше белән контактка кергән пациентлардан эшләтәбез. Аларны без саклап калырга тырышабыз. Алар бит инде кеше белән. Ягъни тәэсиратта шул ук медицина хезмәткәрләре, педагоглар, социаль эшмәкәрләре, без аларны башта эшләттек инде. Соңнан без үзенең теләге белән эшләткән кешеләрне эшләтәчәкбез һәм теләк белдерүчеләр бармы? Бар, безнең пациентлар арасында бар. Яшь буенча сикләүләр дә бар. Яшь буенча сикләүләр бар, 18 яшьтән 60 яшькә хәтле куйдырырга гына ярый. 60 яшьтән өстәгеләргә, 18 яшьтән бәләкәйләргә әле азакка чаклы өйрәнелеп бетмәгән вирус. Бына һез әйттегез, үз теләгемнән вакцина куйдырырга теләүчеләр бар дигез. Әмма вакцинация башланган гына осырда без исләйбез, социаль челтәрләрдә вакцинаны куйдыртмагыз дигән сакырулар да бик күп булды. Бундай кире караш үзгәрә димәк? Үзгәрә, үзгәрә. Без үзебез табиблар, үзебез алар белән сөйләшәбез, аларны тынычландырабыз. Бернинди алама эффектлары да булмады бер вакцинаның да, бер кеше дә ширләмәде бу вакцинадан соң. Шуңа без кешеләрне чакырабыз эшләтергә вакцинаны. Бу вакцина күпме хаклай кешене? Ничә елга? Вакцина кешене 1 елга саклай. Ширләгән кешеләр, коронавирусны үткәргән кешеләр, аларның иммунитеты уже бар. Алар ярты елга чаклы эшләтмәскә тиешләр. Димәк, коронавирустан сирләгән кешеләр ярты ел дәвамында әлеге вакытта вакцина куйдыртмаска. Тиешме, әллә тиеш, димәк, шунда мотлак талап бар. Улай әйтә, кемдәргә сикләүләр бар, кемдәргә куймаска кирәк? Сикләүләр. Бу кискен ширләрдә или хроник ширләр кискен вакытында ярамый куярга. Ниндидер ОРЗ ярамый вакытында эшләргә, температурасы булган кешеләрдә эшләргә ярамый. Хроник ширләр, астма кебек, сахарный диабет кебек, или иммунитет җитешмәгән вакытлар була бит инде, кешеләрнең ширләре бар ВИЧ формасында. Иммунитетка бәйле ширләр менән дә шулай. Ширләр белән ярамый. Иммунитет эшләмәячәк. Вакцина бит инде ул уже заифләнгән, көчсезләнгән вирустан эшләнгән дару булып чыга. Шуңа ул организмнар аларның көрәшәлми андый
Бына вакцина куйдырганда һәм прививка куйдырганда һәм нисек хакланырга, нимә эшләргә кирәк гомумән кешегә? Вакцина куйдырганнан соң 3 көн өйдә генә утырырга тиеш кеше. Беренчедән масканы киеп йөрергә кирәк. Мансы мәҗбүри. Безнең шуннан температурасы булган кешеләр белән контактка кермәскә кирәк. Ашауда да бар шиклекләре. Майлыны ашарга ярамый, нык баллыны ашарга ярамый. Димәк, диетада да еще азрак утырырга кирәк. Дөрес ашау булырга тиеш. Витамин керергә тиеш. Әгәр дә вакцина эшләткәндән һуң кешенең организмда хаклану һымаграк, температура күтәрелү ихтимал. Шулай бит, бына коронавирустан вакцина эшләткәндә температура күтәрелә икән, төшерергә кирәкме? Төшерергә кирәкми. Ул бер көн генә була андый. Реакциясы бер көн көн була, анда тумау булырга может, ютәл әз генә булырга может. Анардан куркасы юк. Тән температура ничә градуска тиклем күтәрелү ихтимал? 38 градуска хәтле күтәрелү ихтимал. Без бит инде төшерәбез 38-5-не генә температураны. Шуңа төшерергә кирәкми. Моны курккан кешеләр, андай температураны авыр кичергән кешеләргә парацетамол эчеп куярга була. Вакцинация алдыннан. Бына нисек тоторга үзеңдә мәгълүмат бирдек. Нисек әзерләнергә алдан ниндидер әзерлек кирәкме? Бәлки антигистамин препараттары сиргә кирәктер, я булмаһа алдан да шул ук диеталарда тоторга кирәктер. Алдан морально әзерләнергә кирәк. Әзерләнү кирәк. Аның өчен шуңа кешеләр башта табибка язылалар. Без алар белән үткәрәбез беседалар. Алдан әзерләргә тинек тә ул, бәлки ниндидер тест үтәргә кирәктер, чөнки был кешенең вакцинага килгән кешенең алдан кем беләндер контактта булуы ихтимал, бәлки уның шундай төрле ситуациялар булуы ихтимал сынапта. Иммуноглобулин G-га бирәләр кан безнең пациентлар. Бу мотлак димәк. Мотлак, иммуноглобулин G нык биек булса, аның шикләре без эшләтмибез. Значит, кеше уже ширләп үткәргән бу ширне. Димәк, үткәргән һәм уга ярты ел вакцинанан тыелып торырга. Был сир менән табиблар, медицина хезмәткәрләре инде 1 ел эшләйһегез дип әйтәк. Ниндәй һәгымталар яһарга мөмкин? Ни өчен вакцина мотлак? Вакцина мотлак беренчедән ул кешеләрне авыр формаларын кичерүдән саклап калала. Җиңел генә кичерәләр вакцина эшләткән кешеләр, шир белән яңгыш кына ширләсәләр. Икенчедән ул бүтән вируслардан да саклап калырга мөмкин, грипп вирусыннан, мәсәлән, или ротавируслардан, аденовируслардан, бүтән вируслардан да. Бына күп кенә кешеләр сирләне, кемдәргәләр диагноз куелды, кемгәләр юк. Бына прививка куер алдыннан ул кеше ниндидер документ күрһәтергә тиешме, ниндидер справка күрһәтергә тиешме? Бына мин авырманым, бына мин сирләнем, я булмаһа ярты ел элек. Юк, безнең промед дигән системабыз бар медицинада. Без анда күрергә мөмкин аларның ширләгәнен, ширләмәгәнен, анда бүтән аларның результатлары да бар һәм ширләгәнен дә без аларны күрәләбез. Бу анализ нигезендә эшләнәме? Анализ нигезендә мазок биргән кешеләрдә танаудан, тамактан кайсы бер кеше җиңел формасында гына кичерә. Бына һез әйттегез, коронавирустан вакцина ул грипптан хаклау ихтимал тинегез һәм башка вируслы сирдәрдән. Грипптан эшләткән вакциналар, улар хаклаймы коронавирустан? Әле ул ике төрлеме? 50-50 төрле булырга может. Кем грипптан эшләткән, ширләмәй дигән кешеләр дә бар. Наоборот, грипптан эшләтеп ширләгән кешеләр дә бар. Ансы кешенең организмыннан. Тамашачыларга тагын нинди теләктәр әйтергә, нисек инфекциянан сакланырга? Инфекциядан сакланырга иң беренче урында маска киеп йөрергә кирәк. Бүтән кеше күп булган урыннарда, магазиннарда, аптекаларда, төрле җирләрдә, поликлиникада да безнең перчатка киеп йөрергә кирәк обязательно. Хроник ширле кешеләрдә бездә күп бит инде. Шул әлеге дә баягы сахарный диабетиклар, астматиклар, аларга обязательно киеп йөрергә кирәк. Витаминнар эчәргә. Безнең бит инде гриппта килеп җитәргә тора уже февральдә. Сезон башланып китә. Витаминнар һәм
икенче иммунитетны күтәрә торган препаратларны эчер өчен табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Был мөгаен төп талап һәм төп кәңәштер шулай бит. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, һезгә яшәгездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт зур итеп. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, табиб-терапевт Юлия Нигъмәтова коронавирустан вакцинациялау турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.